Hayırlı gün Татарстан, hayırlı gün hürmetli televizor караучылар. Туры эфирда сезне сәламлыйм мин Айзилә Батырханова. Тапшырыбызның иҗат төркеме һәр барчагызга күтәренке кәеф, уңышлы матур эш көне телим. Бу көн тарихта нинди вакыйгалар белән истәлекле икән? Бергәләп барлык. 12 октябрь бөтен дөнья артритка каршы көрәшү көне. 1996 елдан башлап үткәрелүче бу истәлекле көн бөтен дөнья сәламәтлек саклау оешмасы тәкъдиме белән үткәрелә. Бу көннең төп максаты киң җәмәгатьчелекнең игътибарын ревматологик авырулар проблемасына җәлеп итү, артрит турында хәбәрдарлекне арттыру. 1964 елның 12 октябрендә Байконур космодромында тарихи вакыйга була. 3 урынлы Восход-1 корабы скафандрсыз очыш ясый. Ел сайын 12 октябрь көнне Россиядә кадрлар хезмәткәре көне билгеләп үтелә. Бу оешмалардагы кадрлар бүлеге хезмәткәрләренең рәсми булмаган бәйрәме. Кадерле тамашачылар, күптән түгел Татарстанның сәнгать осталары Мария Семенова һәм Айдар Сулейманов Россия 1 телеканалында баручы «Ну-ка все вместе» тамашасында катнашты. Татарстанның ат казанган артисты Айдар Сулейманов әлеге тамашада 96 балл җыеп, ярышның ярым финалына үтте. Хәзерге вакытта Айдар әфәнде Мәскәүдә. Без аның белән видео элемдә аша хәбәргә чыктык. Айдар әфәнде, сәмсез? Татарстаныма кайнар сәлам, ГТРК Татарстан караучыларына һәм тыңлаучыларына аеруча хәерле көннәр телим. Бөтен Татарстан халкы белән горурланып, чыгышыгызны карадык. Хис кичерешләрегез белән дә уртаклашып китсәгез иде. Россия 1 каналында уза торган конкурста бу минем беренче чыгышым. Бик нык дулкынландырды. Синең каршыңда 100 кеше жюри әгъзалары утыра һәм алар басыр өчен һәм тавыш бирсеннәр өчен күп көч куярга туры килде. Җырны әзерләгәндә күп сораулар туды, ничек итеп башкарырга, нинди алымнар уйлап табырга баш ваттым. Һәм мин безнең татар моңын җырга кертергә тырышып карадым. Аеруча бер симбиоз туды. Бу миңа нык ярдәм итте. Җырларны сайлаганда нәрсә таяныч булды? Җыр өстендә эшләү бик озак дәвам итте. Репетициялар көн саен үткәрелде. Җырны конкурс продюсерлары белән бергә сайладык. Алар бик ярдәм иттеләр. Җыр сайлаганда мин үз уй кичерешләремнән бардым. Һәм әлбәттә бу җырны башкару күптәнге хыял иде. Менә ярым финалга нәрсә әзерлисез? Ярым финалга нәрсә әзерлим икәнен бу зур сер. Чөнки конкурс шартлары буенча мәгълүматны ачырга ярамый. Ләкин мин катлаулы җыр сайладым, тамашачыга ошар дип ышанам. Шуннан Айдар әфәнде, бөтен Татарстан белән сезнең өчен җан атабыз. Уңышлар сезгә. Айзилә, бик зур рәхмәт. Татарстан һәрвакыт минем белән йөрәгемдә. Аның ярдәмен тоеп торам. Барыгызга да бик зур рәхмәт. Алга. Шушы урында Айдар Сулейманов башкаруында җыр тыңлап үтик. Һәр барчагызга хәерле матур көн теләп, туры эфирда тапшырыбызны дәвам итәбез. Татар театрында ул уйнаган рольләрнең һәр кайсы татар хатыны дигән улы бер образның әле бер ягын, әле икенче ягын ача. Имит чын татар хатыны, телем дә, яшәү, фикерләү рәвешендә чын татарныкы дип бәяли ул үзен.
Кем соң ул дип сорыйсызмы? Ул данлыклы Камал театрының әйдә баручы, Татарстанның халык артисты Зөлфирә Зарипова һәм ул бездә бүген кунакта. Исәмсез, Зөлфирә ханым, хәерле көн. Исәмсез, хәерле көн. Тамашачыларыбызга мөһим игъланны җиткерик инде. 18 октябрь көнне, кадерле тамашачыларыбыз, кичке сәгать 7-дә Зөлфирә Зарипованың юбилей кичәсе узачак. Һәм әлбәттә инде барлык тамашачыларыбызны әлеге кичәдә көтеп калабыз. Рәхим итегез. Әйе, Зөлфирә ханым, чынлап та менә юбилей кичәсе бит инде ул тормыш һәм иҗат юлын берничә сәгать эчендә барлап күзәтеп алу. Менә сезнең дә шикер хатын-кыз рольләрегез бик күп. Без инде менә аны сезне таныштырганда әйтеп уздык. Әзерлек барышында да кабаттан яшьлек эзләренә кайту, яшьлектә уйнаган рольләрне искә төшерү сездә нинди хисләр уята? Әлбәттә, алар берсе дә онытылмаган, искә төшереп торабыз инде без аларны, гел сагынып сөйлибез. Яшь вакыт инде. Анда рольләр дә күп була, энергия да ташып тора. Шуңа күрә яшьлек белән хәзерге вакытны чагыштырырга авыр. Чөнки хәзер менә уйнар өчен гомумән театрда репертуар мәсьәләсе хәзер кыенлашты. Пьеса язучылар сирәк. Бу пьесаларда булсалар да олылар рольләре бер-ике була име. Шуңа күрә яшь рольләрне искә төшерми хәлен калмый. Менә шушындый вакытта. Менә минем хәзер соңгы 2016 елны аягымны сындырган идем. Шуннан бирле 1-2 ел эшләми торырга туры килде. Артык рольләрем зур түгел соңгы вакытта. Менә Айдар Җаббаров миңа рәхмәт яусын. Әмирхан Еникинең, яраткан язучыбыз Әмирхан Еникинең бер генә сәгатькә ролендә Мәрьям абыстай образын биргән иде. Менә шушы образ белән мин бүгенге кичәмне ачып җибәремен дип өметләнәм. Әлбәттә, сез әйткән икенче пәрдәдә яшь рольләрне искә төшерми мөмкин булмас. Менә әйттегез, рольләрем күп булмады дип әйтеп куйдыгыз сез, әйме? Ләкин шулай да алар бит истә кала торган рольләр. Һәм һәр вакыт менә сезнең рольләрегез, алар шул кадәр безгә якын, тамашачыга якын. Һәм шуның белән дә ул бик күркәм миңа калса. Менә мин соңгы вакытта гына рольләрем бик күп булмады дидем. Конечно, яшь вакытта күп уйнадым. Аллага шөкер. Анда рольләрем күп, әйе. Менә яшьлек дип әйттек, әйме? Менә кайсы ролегезне сез кабат уйнар идегез дип сорамыйм, кабат яшәр идегез? Мин кайдасыз ерләр дигән образын, анда Эльза образын бик яратып уйнаган идем. Плахада Акбүрене бик яратып уйнаган идем. Миңне Камалны да яратып уйнаган идем. Андай образлар күп. Диләфрүздәге Саҗидәне, Зәңгәршәлдәге Заһирәне, бөтенесендә кабат-кабат уйнар идем. Юк, уйнар идем түгел, яшәр идегез. Яшәр идем шушы образлар белән. Андый образлар күп. Менә без әле тур эфирга чыкканчы сезнең белән сөйләшеп утырдык, һәм сез шул вакытта бер факт әйттегез миңа күп очракта ничектер бәхетсез хатыннар роле күп эләкте дип әйттегез сез. Әйе, театрга алганда мине социальная героиня итеп алдылар. Әлбәттә, мин драматический актриса. Комедияларда уйнадым, мин уйнамадым түгел, әмма төп нигезем минем драма актрисасы. Мин үзем дә шушындый катлаулы сәхнәдә күрсәтергә ничектер менә шушындый төрле рәвешләргә керә торган образларны яратып уйныйм. Ул катлаулы булсын, ул җыласын да, көлсен дә, ул шушындый көчле дә булсын. Шул ук вакытта хатын-кыз, йомшак, төрле рәвешләргә керә торган образларны яратам. Шуңа күрә миңа гел менә шушындый көчлерәк, драматик образлар тапшыралар иде. Димәк бит инде режиссер сездә менә бу сәләтне күргән. Әлбәттә. Әйе. Һәм менә шушы урында безнең сүзләребез буш урында калмасын дип, сез бит әле безнең телеспектакльләрдә дә бик күп уйнаган актриса һәм безнең телевидениеның алтын фондында алар әлдә булса соклана. Җомга көн кич белән телеспектакльнән бер үзек карап китик әле. Әйдәгез.
бик рәхәтләнеп. Кем сораса да, кая киткәнен белмим дип әйтергә кушты. Син беләсеңме соң кая киткәнен? Беләм, Кая? әтидән хат алып кайтырга китте. Кызыл аягыга атланып. Нигә монысын әйтәсең? Мин бит синнән сорамадым. Ай балакаем, артыгын сөйләмә, зинһар артыгын сөйләмә. Мин аны сиңа гына әйтәм бит, син бит председатель. Ярый. Башка кешегә сөйләмә, яме? Ярый, Ашадыгызмы соң, ашадык. Менә бер интервьюзда укыган идем. Мин гадәттә үзем уйнаган спектакльләрне кабат карарга, телеспектакльләрне шулай карарга яратмыйм дип әйткәнсез сез. Менә хәзерге вакытта нинди хисләр кичердегез? Ул бер мин генә әйтмим, аны безнең бүтән артистларыбыз да шулай әйтә, үземне карарга яратмыйм дип. Аны менә төшкәннән соң шул бер менә төшәсең фильмга шуны күрсәтәләр бит инде артыннан карап булмый, авыр. Үз тавышыңда чит тавыш кебек булып тоела, йөзең дә әллә ничек үзең яшамаган кебек булып тоела. Ә менә еллар үткәннән соң инде менә алайгач шул яшь вакытта төшкән образларны, рольләрне карарга кызык. Менә бит. Менә шулай ук без инде менә рольләрегез турында бүген күп сөйләштек. Рольгә керү өчен төрле артистлар төрле алымнар куллана бит инде. Менә сез нинди алымнар куллана идегез? Нәрсәгә таяна идегез бәлки сез менә кайбер кеше бит әйтә, менә урамга чыгам да ниндидер прототиплар эзлим дип. Менә бит инде бәхетсез хатын образын аны бит тамашачыга шулай дөрес итеп күрсәтә белергә кирәк. Интуиция дигән әйбер артистта бик көчле. Менә ул кичкенәдән үк менә кем өчендер кайгырып, әйтик, берәр кешене рәнҗетсәләр, минем йөрәгем борчыла башлыйдыр, кайгыра башлыйдыр. Һәм гомумән инде ул бездә кичкенәдән үк без үпкәлибез дә, ачуланабыз да, елмаябыз, көләбез. Бөтен хисләр дә безгә кичкенәдән табигать буенча да салынган. Әмма ләкин образларны укыганда син бит инде күрәсең. Синең белән уйнаган, шушы сиңа каршы булган образлар ничек, син нинди, менә шушы обстоятельствога үзеңне куясың. Һәм шуннан инде син йөрәгең белән башың, акылың бергә кушылып, режиссер сүзләрен искә тотынып, үзеңнең хисләрең белән бөтенсен бергә тулыландырып, ниндидер бер тулайым образ килеп чыга инде. Менә шушы тулайым образларны кадерле тамашачыларыбыз кабаттан искәртеп әйтәбез. 18 октябрь көнне кичке сәгать 7-дә Зәфирә Зарипованың юбилей кичәсендә күреп булачак. Зәфирә ханым, тагын бер сорау бирим әле. Менә тамашачыларыбызга бүләк булачакмы соң? Бүләк дигәнем инде бу чиракта сезнең җырлавыгыз. Чөнки сез бит шул кадәр моңлы актриса дип без моны горурланып әйтә алабыз. Ай, рәхмәт. Моңнарыбыз да бар иде элегрәк, хәзер дә бар, анысы юк дип әйтмим. Менә бер-ике җырлармын дип торабыз. Программада бар 2 җыр. Шуннан артык җырларга кушмадылар да, үземнең дә алай хәзер җырлыйсы килеп тормый инде. 70 яшьтә үзегез аңлыйсыз. Тавышым гына подводить итмәсен инде. Шул Алла бирсә бара яхшы булыр. Ә нинди җырлар җырлаячаксыз? Мин кайда алар дигән җырлармын, ул без аны спектакльдә җырлаган идек Әремисеннән. Аннан соң инде минем коронный җырым Әлмәлек менә хәзердә. Әйе, менә без әле аны һичшиксез безнең тапшыру азагында да тамашачыларыбызга тапшырырбыз. Чынлап та бу бит инде сезнең визит карточкагыз, русчалатып әйтсәк. Кая барсагыз да Зәфирә Зариповны Әлмәлек җыры белән таныйлар. Һәм инде бүгенге иртәдә Зәфир апа сездән тамашачыларыбызга матур фикерләрегезне, матур теләкләрегезне дә ишетәсебез килә. Әлбәттә, иң беренче илләребез тынычлансын, тыныч булсын, бай булсын, илебез бай булса, без дә бай булырбыз. Һәммә халкыбызга, туганнарга, дусларга исәнлек, саулык, сәламәтлек телим. Тынычлык, уңышлар эшләрегездә. Минем кичәмә рәхим итегез, мине яраткан тамашачы, минем иҗатымны хөрмәт иткән тамашачыны үземнең кичәмә чакырам.
Искиткеч. Зефира ханым, менә гадәттә сезнең иртәгез ничек башлана? Менә без инде хәерле көн Татарстан тапшыруы булгачтан гел бу сорауны бирергә яратам. Мен гомумән менә көнегез яхшы үтсен өчен безгә бер киңәш бирсәгез иде. Иртә белән торгачнан кулны искә күтәрергә кушалар. Шул сәламәтлеккә бик файдалы диләр. Мин аны күтәрәм. Аннан соң зарядкалар да ясаштырып, мин сәламәтләнгәнем дә бар. Зарядкалар бик ярдәм итә. Әлбәттә инде хәзер безнең 70 яшьтә дарулар да эчәргә туры килә иртә белән. Менә бит Зефира ханым яшен әйтте, берничә тапкыр әйтте, чынлап та менә Субханалла дип карыйк, 70 яшьтә менә шундый формада, шундый йөз кыяфәттә булу, әлбәттә монда зарядканың да, яхшы кәефнең дә файдасы бик күптер, Зефира апа. Рәхмәт, рәхмәт. Һәм инде хатын-кызлар өчен дә бәлки берәр серен шишерсез? Мин көн сайын кичтән битемә крем сөртәм, һәм шуннан башка әллә ни косметика белән шөгыльләнгәнем юк. Кулланганыгыз юк, әйме? Кремны кич белән сөртәм. Битемне җуып, кремны сөртәм. Менә бит барлык яхшы киңәшләр белән дә бүлеште бүген Зефира апа. Һәм инде әлбәттә үзенең юбилей кичәсенә дә безнең барыбызны да көтеп кала. Бик зур рәхмәт бүгенге иртәгезне безнең белән яшьле күтәренке рухта башлаганыгыз өчен. Сезгә әлбәттә инде исәнлек, саулык, уңышлар телибез. Һәм инде әлбәттә менә шулай бик матур рольләрегез белән әле безне алга таба да куандырып торырга ясын. Амин, амин. Кадерле тамашачыларыбыз, көзнең моңсу көннәренә ярып төшенкелеккә бер дә бирелмәгез. Көнегезне менә безнең кебек бүген елмаеп үткәрегез дигән теләктә сезнең белән саубуллашабыз. Тапшыруыбызны бүгенге кунагыбыз Зефира Зарипова башкаруында җыр белән тәмамлыйбыз.